Яңалыклар чыгарылышы эфирда, студияда Лилия Гайтина Олгатова койбір темалар турында кыскача. Жолда Сүйінбике проспекті бойынша жемағат транспорты хәрәкәте вакытлыча туктатылды. Бу нәрсә белән бәйле. ГЭС бистәсенең гидростроительләр урамында капиталь ремонт тәмамлауга якынлаша. Урамны ремонтлау өчен киләчәккә планнар нинди? Туктагыз трамвайлар олга таба бармый. Жолда Сүйінбике проспекты буенча җәмәгать транспорты хәрәкәте вакытлыча туктатылды. Гадәти режимда трамвайлар агымдагы елның октябрь уртасыннан йөрәячәк дип планлаштырыла. Бу нәрсә белән бәйле? Сорауга җавапны безнең алдагы материалда тыңлагыз. Сүйінбике проспекты буенча Боз сарае тукталышыннан трамвай хәрәкәте 2 көн элек туктатылган, ләкин бу турыда барлык пассажирлар да белми. Алар җәмәгать транспортын көтеп торалар. А что, трамвай не ходит, что ли? Я стою, жду. Отрицательно, конечно, как относишься. Я стою, даже не знала. Они же благоустраивают город, ради этого можно и потерпеть некоторое время. Мне кажется, это все нормально, это в порядке вещей. А если куда-то надо дойти, газели ездят. Но в крайнем случае можно и такси, не так уж и дорого будет. 27 сентябрьдан 8, 9 һәм 10 санлы трамвайларда хәрәкәт схемасы үзгәртелгән. Маршрут номер 10, соответственно, он двигается только до проспекта Вахитова, далее двигается по проспекту Вахитова и до ГИБДД. Маршрут 9 осуществляет движение по проспекту Московский Ешлек до конечной Ленинский проспект. Далее он следует в обратном направлении. Шулай ук 8 санлы трамвайларда Чаллы проспекты буенча кире юнәлештә йөриләр. 3, 6, 7 маршрутлар гамәлдән чыгарылган. Җир эшләре 23 комплекс ягыннан алып барыла. Бу этапта трамвай юллары казыла, шуннан соң ремонтлаучылар гидроизоляцияны башкаруга керешәчәк. Чөнки яңгырлар вакытында җир асты кичүен су баскан, кыш һәм яз айларында боз сөңгеләре барлыкка килгән булган. Мы обрабатываем все межплиточные швы термолентой, которая при сдвижении плит будет растягиваться и не позволять производить трещины в ремонтных составах. Вот. Также мы покрываем все эти бетонные перекрытия эластичной гидроизоляцией в 2 слоя. Төзүчеләр һава торышы үз төзәтмәләрен кертмәс һәм алар барысын да вакытында үти алырлар дип өметләнәләр. Бу вакыт агымдагы елның 15 октябрьна кадәр билгеләнгән. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. ГЭС бистәсенең гидростроительләр урамында капиталь ремонт тәмамлануга якынлаша. Исегезгә төшерәбез, төзелеш эшләренә 150 миллион сум акча бүлеп бирелгән иде. Объектта юл өлеше яңартылган, тротуарлар төзелгән. Урамны ремонтлау өчен киләчәккә планнар нинди? Хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова җинтекләп сөйләр. Сания Мөхәммәд Гәрәева ГЭС бистәсенең 2дә1 йорты буенча җаваплы. Ул тәртипне өйдә генә түгел, ишек алдында да күзәтә. Аның сүзләренчә, һәр иртә тәрәзәгә карый һәм эшчеләрнең үз районнарын ничек төзекләндерүләренә соклана. Сез тартып торалар, мотор итеп, бүген карап торам. Әстәгъфирләh, исем китте. Миңа мәйтәм безгә дә ремонт килә икән. Каралы юллар ничек мотор айталар. Мотор айталар. Рәхмәт. Карап кына торам. Күп еллар дәвамында ремонтны башка кешеләр дә көткән. Аларның сүзләренчә, моңа кадәр гидростроительләр урамы аяныч хәлдә булган. Ужасно выглядели, а сейчас делают прекрасно, хорошо делают. Но еще видите сами, как не доделано еще. Но надеемся, что до этих, как сказать, до снега, до дождей сделают. Шәһәр халкының хыяллары чынга ашачак, чөнки ремонт эшләре тәмамланган диярлек. Хәзер юл эшчеләре тротуар һәм асфальт җәю белән шөгыльләнәләр. Сейчас здесь убирается мусор, убирается пыль, будет укладываться здесь асфальт. Мы здесь сейчас доукладываем брусчатку. Башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, бүгенге көндә гидростроительләр урамында автомобиль юлын капиталь ремонтлау эшләре 85%-ка тәмамланган. Юл япмасы яңартылган, борт ташлары, җәяүлеләр тротуарлары, юл билгеләре, парковка урыннары җиһазландырылган. Төзекләндерү, юл билгеләре һәм коймалар урнаштыру буенча эшләр алып барыла. Эшләрне 17 октябрьгә тәмамларга планлаштыралар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Şolu sportçıları dünya çempionları hem rekordmenleri şehirge maksus ağır atletler komandası koydu. Onlar Yekaterinburg'da köş sport türleri boyunca dünya çempionatında oңышлы çıkış yasadı. Yarışlarda 2000'den artık kişi katnaşkan. Bizning sportçılar, veteranlar hem mümkünlikleri şekli kişiler kategoriyalarında çıkış yasay. Ayzila Şaymuhammadova şollarının köp hem nindi medaller alıp kaytkanın söyleyecek. Фәнис Нуритдинов Россияның спорт мастері арм рестлинг бойынша дүния чемпионы. 2017 елдан ул көч спорт түрләре арм һәм пауэрлифтинг белән шөгыльләнә башлый. Хәзерге вакытта халыкара класстагы спорт мастеры. Екатеринбургта дүния чемпионатында 3 төрдә чыгыш ясый. Роллинг тандер, хап, 2 куллы щипковый блок. Менә бу баруымда Екатеринбургта 3 төрдән катнаштым, 1 төрдән үтәдем, рекорд куйдым. И абсолюткада 3-нче урынны алдым. 3 алтын медаль, 1 бронза белән кайттым инде мин. Екатеринбургта дүния чемпионатында автошәһәрдән 8 спортчы катнашкан. Алар 14 алтын, 2 көмеш һәм 2 бронза медаль яулаган. Минем сәламәтлегемне ныгыту өчен зур файдасы булды. Башта тезләр авырта, аяклар авырта торган иде, менә соңга таба минем тезләрем авыртудан туктады. Чөнки монда тезләр эчендә дә гимнастика ясыйбыз. Билләр өчен, куллар өчен һәр вакытта да гимнастика ясыйбыз. Менә шушының файдасын мин үземнең тәнемдә сиздем. Үзем белгечлегем буенча физкультура институт бетердем. Тренер булып эшләдем. Шуңа күрә бу спорт төрендә мин бөтен снарядларда ничек шөгыльләнергә бөтен сулларым белән. Шуңа да күрсәткечләр зур. Спортчылар 2 категорияда чыгыш ясый, ветераннар һәм сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр. Нәтиҗәгә ирешү өчен алар тырышып күнегүләр ясыйлар. Дәресләр атнага 2 тапкыр уза. Алга таба чалылылар әлбәттә узачак ярышларда чыгыш ясарга ниятли. Айзилә Шаймухаммадова, Ленар Султанов, яңалыклар. Стандарт ая киеме һәр кемгә дә туры килми. Күпләр сайлау кыенлыклары белән очраша. Ая киемен сайлаганда уңайлык мөһим фактор булып тора. Һәм моны Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсендә табарга мөмкин. Зур үлчәмдәге аяк деформацияләнгән бармаклар, авыртулы сөякләр, шешенүләр. Аяк киеме сайлаганда күпләр кыенлыклар белән очраша. Тик Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсенә килүчеләр өчен мондый проблема юк. Бирдә иң проблемалы аяклы кешеләр дә үзләренә матур һәм уңайлы аяк киеме таба алалар. На всех моделях стоит элемент регулировки голени, чтобы вы могли регулировать по своей ноге. Внутри у нас овечья шерсть. Подошва с полиуретана, не скользящая, обувь полностью прошитая. Жылы ботинкалар, затлы сапагилар, тормышның барлык очраклары өчен ир-атлар һәм хатын-кызлар аяк киемнәре, табигый материаллар һәм искиткеч сыйфат, киң ассортимент һәм төрле үлчәмләр. Белоруссия аяк киемнәренең уңайлылыгын шәхси тәҗрибәдә бәйрәгән кешеләр аны башкасына алыштырырга әзер түгел. Аларның колодкасы бик әйбәт, безнең әбиләргә, бабайларга как раз хорошо. Мин бүген алдым үземә кышкы аяк киеме, сапоги. Обувь мне всегда белорусская нравится. Для моих проблемных ног это хорошо. Белорусская обувь, она всегда хорошая. Обувь и на пожилых, и даже вот 60+ можно тоже приобрести. Так что все хорошо. Более барысы да түгел, монда шулай ук тышкы киемнәрне дә сайларга мөмкин. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге, элекеге детский мир адресы буенча Алабугада Мира проспекты 28 Иллюзион кинотеатрында 7 октябрьгә кадәр табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Геркулес Богатырский. Увелка за 44 рубля. Казань-Экспресс. Продсклад «Победа». Сушки «Малютка» сладкие вечера 31,50. Сок яблочный «Райское лето» 79,90.
Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок. Это свершилось. Камчатские деликатесы в Набережных Челнах. Цены от производителя. Щавыча, красная икра, белорыбица. Наша гарантия, наше качество. С 30 сентября по 8 октября. Площадь УДК «Энергетик». В связи с расширением штата требуются слесари по сборке металлоконструкций, электрогазосварщики на полуавтомат. Опыт сборки металлоконструкций, хорошее чтение чертежей. Зарплата достойная, оформление в соответствии с ТК РФ.